Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Николаевка районы Зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Мәрьям Фәрит кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны килене Илмира, энесе Мансур һәм балалары, кадерле әнисе, сеңлесе Хава гаиләсе белән кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кытлау хатының беренче юлларын рөхсәт сорап мин, килене Илмира башлап китәсем килә. Кадерле ирем белән кушылган мизгелдән алып, мин үзем өчен бик кадерле булган аппам дигән кешемне очраттым. Әйе, мин яратып шулай аппам дип атыйм. Бик җылы кабул итеп, өлкәннәрчә мине бар әйбергә дә өйрәтеп, кирәк вакытта ярдәм кулын сузып, аңламаганын аңлатып, киңәшен биреп, бик тату килеш яшибез без аның белән. Мәрьям апам турында гел җылы сүзләр генә сөйләп китер идем. Башкача аның хакта сөйләп булмый да. Зур Чирклей авылының мәктәбен тәмамлап, менеджер һөнәрен үзләштерде. Аннары бухгалтер булып, соңыннан сәүдә тармагында хезмәт итте. 2007 елны яраткан тормыш иптәше Илдар белән танышып, 1 елдан соң үз гаиләләрен кордылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 2 татлы кызлары Ләйсән һәм Динәне дөньяга тудырдылар. Балалары да алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, үзләре сыман бик тырыш һәм акыллы балалар булып үсәләр. Мәктәптә гел бишле билгеләренә генә укып, әти-әнисен, безне һәм әби-бабаларын да куандырып торалар. Мәрьям апабыз бүгенге көндә авыл мәктәбендә аш-су технологы булып эшли. Гаиләсендә ул яратылган хатын, бик сөекле ана, безнең өчен кайгыртучан һәм михрибанлы бала да, ягымлы кардәш тә өстәвенә. Уңганлыгың синең өй тирәңнән, өеңнән күренә. Тырыш кулларың, уңганлыгың аркасында тәмле ризыклар пешерә белүең, кунакчыл җанлы булуың да сокландыра. Кадерле кешебез, бүген сине ихластан матур юбилеең белән кытлап, шундый бер катлы, тырыш, гадел, сабыр булуың өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Безгә күрсәткән игелекләрең изгелекләр булып кире сиңа әйләнеп кайтсыннар иде. Гаиләңдә татулык тантана итсен, парлы канат кагып, бер-берегезне яратып, әтиле-әниле балаларыгызны үстереп, олы тормыш юлына бастырып, оныклар бәхете дә күрергә насыйплар әйләсен. Өегезне дә бәла-хазалар да уратып узсын. Иң мөһиме исән бул, калганы бу тормышта барлап була торган әйберләр. Балам, яраткан аппабыз 40 яшен каршылый. Бәйрәм табыны артына килдек синең аркылы. 40 яшькә 40 төрле дәрәҗәгә ирештең. Бигрәкләр дә матур хатын, ана булып җитештең. Тырышлыгың таң калдыра, бигрәкләр уңган инде. Акылың да сокландыра, күзләр тимәсен иде. Гаиләгез имин яшәсен, бәла-хаза күрмичә. Бер генә дә кайгы дигән әше затны белмичә. Хыялларың чынга ашсын, иреш бар максатыңа, бик кадерле безнең өчен кирәк бар туганыңа. Кытлы булсын юбилеең, теләкләр чын күңелдән, таралсыннар бар болытлар синең балам күгеңнән. Хөрмәтле Мәрьям Фәритовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга.
туганлыкны аклый саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Опам, опам, әнкәй кебек опам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кышы, китмәс кышы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Аллам гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.